Һәммәгезгә дә хәерле көннәр теләп тапшыруны дәвам итәбез. Экраннар алдына хөрмәтле милләттәшебез Абдулмянов Иршат Тухфат улын чакырып алам. 5 май көнне ул үзенең 2 бишлеле юбилейлы туган көнен каршылады. Әлеге матур түгәрәк юбилее белән чын күңелдән аны яраткан тормыш иптәше Фәнвизә ханым, кызлары Алсу һәм Айгөл, Газиз әнисе котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Минем яраткан тормыш иптәшем 1969 елның шау-шәшәкле май айында Николаевка районы Татар Сайман авылында якты дөньяга аваз сала. Гади авыл баласы буларак мәктәпне тәмамлап армия сафларына алына. Намуслы килеш Төньяк диңгез гаскәрләрендә 3 ел буена хәрби хезмәтен үтәп кайта. Һәм хезмәт юлын туган авылы мәктәбендә физкультура укытучысы буларак башлап та җибәрә. Параллель рәвештә Ульяновск дәүләт педагогия университетына да укырга керә. 34 ел буена сайлаган һөнәренә тугрылыклы калып, шушы мәктәптә эшләп күпләрнең ихтирамын казанган укытучы булды ул. Аның шәхси тормышына килгәндә, 1994 елны мин Фәнүзә Өмәр кызы белән гаилә корып җибәрдек. 30 ел инде без бер-беребез өчен олы терәк һәм таяныч булып, бер-беребезгә кадер-хөрмәт күрсәтеп яшәп киләбез. Матур мәхәббәт җимешләребез булып, 2 татлы кызларыбыз Алсу һәм Айгөл дөньяга тудылар. Бүген инде алар да үз алларына олыгаеп эшләп киләләр. Кадерле кешем минем, син кояшлы язда яшәү даулап дөньяга килгәнсең. Гомер бәйрәмеңдә тәүге умыр заялар уяна, күңелләрдәге хисләр яңара, көннәргә, җир анага бәрәкәт иңгәндәй була. Язга тәңгәл килгәнгәдер, синең туган көнеңне без һәр чак сагынып, шатланып көтеп алабыз. Әле кайчан гына кавышып яши башлаган идек. Аккан судай күпме гомер узган. Тормыш юлы бер кемнеке дә шума гына бармый. Барысын да бергә күрдек, бергә кичердек. Синдәй ирнең янәшәмдә булуы миңа көч бирде. Кыен хәлләрдә мин синең ышыгыңа сыендым. Яшәгән саен тормышның тәме, бәһасе арта гына бара. Рәхмәт әтисе, синең үрнәктә, минем күңел җылысында, тормышта үз урыннарын табардай, йомшак күңелле, рәхим шәфкатьле балалар үстердек. Киләчәктә дә бер-беребезгә, балаларга терәк, таяныч булып яшәргә язсын. Авыр чаклар булды, сабый бала кебек, сиңа чаба идем наз эзләп. Шишмәс сорау туса, аптырасам, сиңа кайта идем юл эзләп. Син бит минем аумас терәгем, салкыннарда җилдән ышыклавышым, ерак юлда армас юлдашым, янда син булганга мин бәхетле, син бит минем гомер кояшым. Әтиебез, син безгә һәр яклап, һәр вакыт ярдәм итәсең. Тормышта син безгә үрнәк. Без синең белән шиксез горурланабыз. Туганнарыңны якын итеп яшисең, үз күрәсең. Киләчәктә дә сиңа хәерле, бәрәкәтле гомер, ныклы сәламәтлек, балаларыгызның, туганнарыбызның күңел җылысын, хөрмәтен, игелекләрен, куанычларын күреп яшәргә язсын. Сәламәт булып, бәхет шатлыкка төренеп, озын-озак гомер ит. Һәр туартаң сиңа бары тик шатлык, куанычлар гына алып килсен. Сау сәламәт, озын гомерле бул, яшә шатлыкларга сөенеп. Тигезлектә озак яшәү язсын, синең наз, җылыңа сыенып. Гомерләрне айлар, еллар саный, саный аны минут, сәгатьләр. Гомердән дә озын ниләр барсың, гомердән дә кыска нәрсә бар. Гомер берәү, икәү түгел гомер, яшеннәрдәй кирәк яшнәргә. Шул гомернең кадерләрен белеп, яшәргә дә әле, яшәргә. Хөрмәтле Иршат Тухфатович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Bullet tuğan canıma
шатлык сибә йөзең җиһанга. Җырчы сандугач мин, очар карлыгач мин, янәшәм